Тамина әлеге балалар бақшасына гына йөри. Шулайда акцияда катнашырга нисен ул күндергән. Беренче мәйданчыкта нәни кызның буе һәм авырлыгы үлчәнде. Үз теләгебез белән килеп инде шунда катнашырга булдык инде. Кызым да бик теләп барам диде, иң беренче булып язылды. Шулай итеп инде. Ну, хәлебездән килсәк инде, без, конечно, финишка кадәрле барып җитәбез, салатлысы. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы организмны тонуста тотар өчен һәр кешегә көн сайын 100 мең адым ясарга киңәш итә. Бу 8 чакрым ара. Саф һавада акрын темпта йөрү иң кулай һәм нәтиҗәле усул. Шуңа да беренче сәламәтлек мәйданчыгында функциональ диагностика үткәннәр без тормышны яратабыз станциясында зарядка ясады. Яшьләр мәйданчыгында буклетлар таратылды. Үзәк парктагы Минем Россия мәйданчыгы скакалка белән сикерергә яратучыларны куандырды. Алда гаилә станциясе. Отдел ЗАГС приготовил... ЗАГС бүлеге райондашларыбыз фоторәсемнәреннән ретро күргәзмә әзерләде. Моннан тыш куелган сорауларга җавап бирүчеләр пазл ота, аларны җыеп, йөрәк сурәтен без күккә очырмакчы булабыз. Балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе янындагы станцияга барып җиткәндә күпләр 10 мең адымның яртысын ясарга өлгерде. Шулай да монда озынлыкка сикерергә, классика уйнап алырга мөмкин. Ә менә Нурлат информ коллектив оештырган тормышны күңелле ит мәйданчыгында кул һәм аяклар белән түгел, авыз һәм күзләр белән эшләргә кирәк булды. Читатель с читателем дружбу читает, читатель с читателем дружбу укрепляет. Бүген без бөтен коллективыбыз белән менә бу акциягә кушылдык. Кайберләребез бара төркемдә, икенчеләребез менә үзебезнең мәйданда каршы алабыз инде барысында. Һәм инде без шундый скороговоркада өйрәндек, һәм алардан әйттерергә җыенабыз бит инде. Һәм дә инде үзебез аларга тәкъдим итмәкче булабыз күз һәм авыз белән гимнастика ясауны. Соңгы музыкаль станцияда 10 мең адым ясаучылар концерт тыңлап ял итте һәм тагы бер тапкыр функциональ диагностика узды. Без 10нчы мәктәптән килдек. Безгә бүгенге флешмоб бик тә ошады. Менә кемнеңдер мөмкинлекләре дә җитми, кайдыр йөрергә. Әмма бүгенге акция ул бөтен кешеләргә дә мөмкинлек бирә. Һәрбер кеше сәламәт яшәү рәвеше алып барырга тиеш дип уйлыйм. Сәламәт яшәү рәвешенә илтүче адымнарны 200 ләп Нурлатлы ясады.